Шуны әйтәчәк безгә Вилли, аннан соң шун мәгънәсендә Гөлназ син нәрсә эшләячәксең? Менә син шулай ук җавап бирәсең. Башта сораулы бирәбез, әлбәттә инде Вилданга. Киттек. Вилдан, син Гөлназның яраткан күлмәген кир юу машинасына башка киемнәр белән тыккач, күлмәк төсен үзгәртте. Гөлназ нишләячәк? Яра булсын, диye de китә дә барайын. Гөлназ, син нәрсә эшләячәксең? Яңын алдыртам. Гөлназ романтик кичке аш әзерләгән. Ә син кинәт кенә эш буенча чакырдылар сине. Гөлназ нишләячәк? Ой, куркыныч даже представить. Гөлназ, нәрсә эшләрсең икән? Юк, башта син Син җавап әйт, бир. Җиңел генә инде бөтен әйбергә. Гөлназ нигә керә белә ул? Аңлый ул. Хәлгә керә белә. Зур хәлгә керә белә, берәй зур эш булса аңлыйчак. Бер сүз әйтмәячәк инде. Гөлназ, Ну, ни була инде, кыен була инде, аннан барыбер 2-3 сагать сөйләшмичә йөрим. Сиңа төн уртасында WhatsApp'та таныш булмаган бер бик шибәр кыз яза. Гөлназ күрсә нишләячәк? Мин исән калмавым ихтимал. Гөлназ, нишлисең? Сөйләшәм, бу кем? Вилданның инде икенче сөяркә дип әйтәләр бит. Сөяркәсе булса инде матур гына иттереп киемнәрен җыям да, шушы сөяркәсен үзем машинама утырып итеп куям. Вилдан, Гөлназ сиңа Таксида чакырып торасы ул. Мин шундый бик яхшы хатын. Гөлназ сиңа атна буе сантехник чакыртты. Нәтиҗәдә сез булмаганда өйне су баса. Гөлназ сине нишләтәчәк? Сорауны аңламадым гафу. Гөлназ сиңа атна буе сантехник чакыртты. Сантехникны чакыртырга кирәк. Менә бит инде тома менә Кирәк, бу. мин аны үзем эшләп куям. Ул үзе эшли. Булды? Бер татар сайтында Гөлназ белән Вилли аерылды дигән язма чыгам. Гөлназ нишләячәк? Гөлназ шушы язманы чыгарачак булсын. Гөлназ нишлисең? Кызып китеп. Нәрсә эшлим икән? Менә шулай булды да куйды дип бөтен җирдә әйтәм дә куям. Мин әзрәк теге татарча була икән, пофигистка. Ага. Әйбәт сыйфат. Әйем. Булды? Теге җиңел карасың. Булды? Беттеме сораулар? Әйем. Яхшы.